Татарлар һәм башка төрки халыкларының килеп чыгышы Алтай төбәге белән бәйле. Күчмә халык булган хуннар, татарларның борынгы бабалары, Кытайдан төньяктарак урнашкан далаларны били. Хуннар төрки кабиләләрдән торган кабиләләр берлеге Хуннар дәүләтен төзиләр. Аңа нигез салучы һәм аның беренче хакиме Шанью Моде була. Безнең эрага кадәр 234-174 еллар. Кешәя барган Хуннар дәүләтеннән һәм башка күчмә кабиләләрдән саклану өчен Биек Кытай диварын кыра башлыйлар. Хуннар дәүләте Кытай белән көрәштә җиңелеп, төньяк һәм көньяк тармакларга таркала. Идел һәм Җаек араларындагы җирләргә күченгән төньяк тармак вәкилләре яңа халыкка, гуннарга башлангыч бирә. Сәяси факторлар һәм климаттагы үзгәрешләр йогынтысында гуннар көнбатышка юл ала. Рим империясы чикләренә җитеп, халыкларның бөек күчешен башлап җибәрә. Гуннар куәтле дәүләт Гун берлеген төзиләр. Аның үзәге Паннониядә, хәзерге Венгриядә урнашкан була. Аның чәчәк атучыры Аттилланың хакимлек итү вакытына туры килә. Аттилла үлгәннән соң Гуннар дәүләте таркала. Германлылар һәм элек үзләренә буйсынган башка кабиләләр тарафыннан җиңелгәннән соң Гун кабиләләре тарала һәм башка күчмә халыклар белән кушыла. Азиядә калган хун тукымнары төрки каганлык төзиләр. Аның башында Ашын нәселе вәкилләре тора. Бу вакытта төрки каганлыкны төзүдә катнашкан татар кабиләләре 30 татар, 9 татар турында беренче мәгълүматлар очрый. Төрки каганлык көнбатыш төрки һәм көнчыгыш төрки каганлыкларга бүленә. Кара диңгез буенда көнбатыш төрки каганлык варислары Болгар кабиләләре Бөек Болгар дәүләтен төзиләр. Кубрат хан идарәсе вакытында әлеге дәүләт үзенең чәчәк атучырын кичерә. Көнчыгыш төрки каганлык Тан империясы тарафыннан яулап алына һәм яшәүдән туктый. Кубрат үлгәннән соң Бөек Болгар да таркала. Кубратның уллары үз кабиләләре белән Балканга һәм Урта Идел якларына күченә. Калганнар кешәя барган хәзәрләргә буйсына башлый. Болгарларның күченүе нәтиҗәсендә Дунай Болгары һәм Идел Чулман Болгары барлыкка килә. Тан империясы түргешләр кысрыклавы һәм феодаль ызгыш нәтиҗәсендә көнбатыш төрки каганлык таркала. Татар рук кабилә берәмлекләре, кимәкләр һәм кыпчаклар кимәк каганлыгын төзиләр. Ул бүгенге Казакстан һәм Көньяк Сибир территориясын били. Кимәк каганлыгы монгол телле кабиләләр һәм ичке низаклар басым астында көчсезләнә. Кыпчаклар көнбатышка күчә. Чыгышлары белән көнбатыш төрки каганатның Шату кабиләсеннән булган татар кабиләләре, ак татарлар, кара татарлар, кыргый татарлар үзләренең иң беренче татар дәүләтләрен төзиләр. Чыңгыз хан Бөек хан дип игълан ителгән Тимучин татар һәм башка кабиләләрне берләштерә һәм хакимлек итүче династия исемен алган Монгол империясына нигез сала. Чыңгыз ханның улы улы Жүшигә империяның көнбатыш җирләре, шул исәптән әле яулап алынырга тиешләре дә билгеләнә. Батый хан гаскәрләре Идел Чулман Болгарын яулап алалар. Болгар шәһәре Жүши олысының беренче башкаласына әверелә. Рус чыганакларында Алтын Урда буларак билгеле булган Жүши олысы Мәңгү Тимерхан идарә иткәндә Монгол империясына бәйлелеген югалта. Алтын Урда Казан, Әстерхан, Кырым, Сибир, Касыйм ханлыклары, Олы һәм Нугай урдалары берлегенә әверелә.
Әлеге дәүләтләр кысаларында татарларның бүгенге этнографик төркемнәре формалаша. Казан, Әстерхан, Кырым, Себер, Касыйм татарлары.